Райондашыбыз спорт стасы Шоңгышы Алмаз Таипов бу көннәрдә Ханты-Мансийскида узучы лыжы-роллер буенча Россия чемпионатында җиңүгә иреште. Ул 15 чакрымга ирекле стильдә танылган Россия чемпионнарын артта калдырып, үзе үк Россия чемпионы титулын һәм алтын медален яулады. Якташыбыз бирелгән дистанцияны 30 минут 40 секунд вакыт белән килде. Чемпионатның лидеры булып барган Евгений Кудрявцевны дистанциянең 8 чакрым 800 метрында 18 секундка артка калдырып узып китте. Бүгенге көндә спортчыга 30 яшь. Ул Татарстан җыелма командасы составында чыгыш ясый. Бу узышта Олимпия һәм дөнья чемпионы Сергей Устюгов та катнашты, әмма 8нче нәтиҗәне генә күрсәтте. Ә безгә якташыбыз Алмаз белән телефоннан элемтәгә керергә насыйп булды. Ярыш һәм үзенең хис-кичерешләре турында ул менә нәрсәләр сөйләде. Бу ярышларга целенаправленный әзерләнү булмады инде. Аңа хәтле 2 атна Архангельская областында Малиновкада идек команда белән. И мин туры монда килдем инде шушы ярышта катнашырга дип. Җәйгә стартлар булыр дип инде. Ярый, Аллаһка шөкер, минем өчен тик әйбәт үтте инде. Җигермен дип уйламаган идем, дөресен әйткәндә, ярыш алдыннан шулай ук Серега да бар, Устюгов катнашты. Питерский команда бик көчле малайлар бар иде. Но шуңа карамастан дагы ярыш минем өчен бик удачный склад үтте и алхамдулилlah торга насыйп булды. Җәйге чемпионат Россиядә по лыжи-роллеры мин беренче тапкыр катнаштым, моңынча катнашкан юк иде. Безнең өчен инде бу барыр как подготовительный период шикелле бара, ярышлар без аларга бик әзерләнмибез. Шуңа карамастан дагы мин бик шатмын утып булгач инде и дальше кышкы сезонга әзерлекне дәвам итәбез. Алмаз Таиповны чын күңелдән зур җиңүе һәм Россия чемпионы исеменә лаек булуы белән котлыйбыз. Алга таба мондый җиңүләре кабатланып торсын дигән теләктә калабыз.